Yaşayış bizni ул көннән 1941 елның 22 июненнән торган сайын ераккарак алып китсә дә, тулы бер ил халкының, берничә буын кешеләренең язмышын җимергән бу хәсрәтле көн, аның дәвамы булган 1412 көн һәм төн дәвам иткән Бөек Ватан сугышы бик күпләрнең күңел түрендә мәңгелек яра булып сулкылды. Төзәлми дә, кимеми дә бу яра. Йөрәккә кан белән язылган моңсу, кайгылы, авыр хатирәләр дә бу хәрефле елларны үз җилкәсендә татыганнарның күңел түрләрендә. Күзләрдә яшь, күңелләрдә мәңгелек үкенеш, мәңгелек сагыш. Ил көннәребез имин булсын, бу дәһшәтле еллар кабатланмасын. Җиңү таңының бу тынычлыкның бәһасе бик кыйммәт икәнен онытмасак иде.